Район мәдәният йортында яшь бүреләр конкурс фестиваленең гала концерты узды. Ай дәвамында зоналарда яшь талантлар үз осталыкларын күрсәтте. Балаларның талантын ачу өстендә безнең өлкәннәребез эшлиләр. Бик зур рәхмәт ул балаларга да, күңелле әтиләниләргә дә. Үзеңнең балаңны шул сәхнәдә матур киемнәр белән күрү бик күңелле инде ул. Зона турында җиңү яулаган иң-иңнәр Зифа Басырова исемендәге мәдәният йортында гала концертта катнашу хокукы алды. Концерт 3 яшь категориясендә узды. Районыбызның яшь талантлары җыр бию, сәнгатьле укулары белән тамашачыларны сөендерде. Biz bugün 2 yaştan alıp 6 yaşa kadar 17 kişkine bala bilen kildik. Әлеге яшь билерләр фестивале балаларга кичкенәдән үк үзләренең сәләтләрен ачарга, шәхес буларак формалашырга ярдәм итә. Мин беренче класста укыйм, биюгә йөрим, җыр җырлыйм. Без инде бу фестивальне дәвамлы булар, балаларның сәнгатькә мәхәббәтен уятыр, һәм балалар да инде аңа тартылуын дәвам итәрләр дип ышанып калабыз. Җирлегебез талантлы яшьләргә бай. Бу фестиваль шуның ачык мисалы булып тора. Елдан-ел катнашучылар саны күбәя. Сәхнәдә яңа йолдызлар барлыкка килә. Быелгы фестивальдә балалар бакчалары аеруча актив булды. Сәләтле егет-кызларыбыз киләчәктә һичшиксез мөслимебез горурлыгы булыр әле. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.